Тапшыруыбызның матур кытлау сәләме мәркәзебез Казан шәһәренә аша. Бүген үзенең туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Гиниятуллова Гөлнара Нәҗип кызы каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны апасы Наилә Нәҗип кызы Мунзафарова котлый. Шушы теләкләргә әнисе Ульбекова Фәриха Умәр кызы һәм апасы Салихова Нәҗия Нәҗип кызы гаиләсе белән кушылалар. Бәхет чәчкәләре булып әнкәебезнең без 3 кызы үстек. Иң кичкенәбез, иң назлыбыз Гөлнарабыз бик кадерле, гүзәл, татлы алмабыз булып тормышыбызны бизәп торды. Гомер дигәннәре бик тиз агуын белә шул. Кышлар сыман туган йорттан очып чыгып, барыбыз да үз гаиләләрен кырып яши башладык. Менә инде Гөлнарабыз да үз тормышында яраткан тормыш иптәше Илмирны очратып, мәхәббәттә 3 балаларын тудырдылар. Өчесе дә аларның иң олы бәхетләре. Гөлнарабыз безнең кичкенәбез булуына карамастан, бәләкәй чагыннан ук бик тырыш, акыллы, зирәк булып үсте. Игътибарлы булып барыбызга да ул көн сайын шалтырата, хәлләр белешә. Араларны чакрымнар бүлсә дә, күңелләр белән без гел янәшә, Аллага шөкер. Гөлнарабыз үз гаиләсендә бик яратылган, балалары өчен җанын кызганмаган әни, тугрылыклы хатын булып яши. Аның пөхтәлек сөюе, бу дөньяга карата мәхәббәте шул кадәр көчле ки, безне дә ул гел позитив караш белән генә тормышка карарга өнди. Без аның белән сыкланабыз да, горурланабыз да дигәндәй. Кадерле кызым, сөекле сеңелебез, шын күңелдән сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Теләкләребез билгеле булганча иң асыллары. Ярат һәм яратыл, саулыклы, иманлы була күр бер үк. Гаилә бәхете таты. Бәла-казалар сезнең капкаларны уратып узсын. Балаларыңның игелеген күреп, Илмир киявебез белән пар канатлы булып, матур гомер кичерегез. Без сезне бик яратабыз. Һәр көн сине котлап кояш чыксын, сине назлап җилләр иссеннәр. Яшәү матурлыгы, яме булып, көн артыннан көннәр үтсеннәр. Күңел күгең һәр чак аяз булсын. Шитләп үтсен сагыш, борчулар, ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Туган көнең, гөл бәйрәмең белән, шын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Юлларыңа ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә. Кайгы-хәсрәт баш очыңнан узсын. Шул теләкләр бездән үзеңә. Хөрмәтле Гөлнара Нәҗиповна, якыннарыгызның бар теләкләренә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың
Tuğan kön kile ol yılga tek bir gene